Узган җомгада Түбән Яркәйдә балалар бакчасы белән бер түбә астында муниципаль район хакимияте тарафыннан озак еллар буш торган бүлмәләр бирелеп, анда ремонт эшләре уздырылып, авыл китапханәсе үз ишекләрен ачты. Бу шатлыклы вакыйганы Түбән Яркәйлеләр озак көтте. Әйе, гасырлар дәвамында китап аша күпме укучылар үзләренә рухи азык, белем алган. Күпме кешеләрнең тормышына китап зур ярдәмче булган. Тормыш юлында адашканнар китаплардан яшәргә көч тапкан. Ләкин заман бер урында гына тормый. Элек китап сөючеләр әлеге мәдәни урынга китап алып, укыганын алыштырырга гына килсә, хәзер инде бу биналар мәдәни ял урыны булып санала. Биредә төрле чаралар, иҗади кичәләр уза. Шушындай матур, якты, жылы, су кергән, канализация эшләгән, шушындай матур бинаны безгә бүләк иттеләр авыл халкы өчен. Безнең Түбән Яркәйдә дә бик талантлы хуҗабикәләребез бар. Кул эшләре булсынмы, тегү булсынмы, баш пешерү осталары булсынмы, конкурслар үткәреп, һәр вакытта да чакырган вакытта килеп, чтобы буш тормасын. Шушындай зданияны безгә биргәннәр икән, ул буш торырга тиеш түгел. Шуңа бергәләп оештырабыз, бергәләп эшләрбез. Безнең бик талантлы яшь гаиләләрдә балаларыбыз үсә. Алар төрле район үзәгендә секцияларга йөриләр, кружокларга йөриләр, уфаларда, кайдаларда урыннар алалар. Нигә безгә шуларны бүген авыл халкына күрсәтмәскә? Аларны да күрсәтергә була. Спортсменнарыбыз бар, җырчыларыбыз, биючеләребез бар. Менә любой праздникта кил җырла, күрсеннәр. Менә шул гаиләнең баласы менә шулай талантлы үсеп киләчәктә йолдызыбыз, Илеш йолдызыбыз булачак дигән фикердә торырга кирәк инде. Безнең бит инде туган көннәре була. Олы яшьтә, например, 80 яшьлек, 90 яшьлек, шуннан соң 50-60 ел бергә торган матур гаиләләр бар. Менә именно шулар үрнәгендә без яшь бурларны тәрбияләйбез бит инде. Именно шушы җылы сүзләребезне, менә шушы зданиедә әйтсәк, безгә күңелле булыр. Моңынчы без Яркәйгә йөрдек. Яркәйдә аларны бүген кем белә? Безгә Түбән Яркәй халкы белсен, шушы итеп матур итеп яшәсен дигән теләктәбез инде. Бүгенге көндә авыл китапханәсе мәгълүмати белем бирү, мәдәни һәм агарту функцияларын нәтиҗәле башкарырга сәләтле заманча учреждение булып тора. Китапханәнең төп максаты функциональ зоналарга бүленгән һәм алар бер-берсе белән бәйле. Биредә өстәл һәм хәрәкәтчән уеннар, вакытлы матбугат белән китапханә фонды белән танышу, ял итү зоналары оештырылган. Кече яшьтәге мәктәп укучы балалар зонасында китаплар һәм уеннар белән вакыт уздырса, өлкәннәр өчен бүлмә аралашудан тыш классик тыныч кына китап уку өчен аерым йомшак зона, уңайлы диван, пуфлар белән җиһазландырылган. Чарада бик күп мактау сүзләре Илеш районы үзәкләштерелгән китапханәләр системасы директоры Айгөл Якупова һәм аның коллективына яңгырады. Чөнки аларның бердәмлеге, куйган көче белән әлеге мәдәни урын сафка кертелгән. Чарага килгән кунаклар китапханәгә үзләренең бүләкләрен, китаплар тапшырдылар. Халыкның аң белемен арттыру, аларның күңеленә рухи нур өстәү өчен китапханәче Эльвина Солтанова алга таба китап сөючеләр белән бердәмлектә бар тырышлыгын куеп, бинаның утын сүндерми, аны хезмәтләндерер дигән теләктә калабыз. Луиза Шарафутдинова, Илеш телерадиокомпаниясе.